Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Жылылык соң бирелсә дә түләүләр аз түгел. Шәһәрдәшебез идарә итү компаниясеннән кабат исәпләү башкаруын сорый. М7 трассасында җиңел машина КАМАЗга бәрелгән. Юл транспорт һәлакәтендә Татар КВН лигасына нигез салучының гомере өзелде. Тагын 4 кеше авыр хәлдә. Шолыда хукук көне үтте. Шәһәрдәшләр белгечләрдән сорауларына җаваплар һәм ярдәм ала алды. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Жылылык соң бирелде, әмма түләү аз түгел. Мондай проблема белән безнең редакциягә 52-34 йортында яшәүче мөрәҗәгать итте. Ират тора коммуналь хезмәтләр өчен килгән квитанциядагы соннардан канәгать түгел һәм идарә итү компаниясеннән кабаттан исәпләүләрне башкаруын сорый. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Марат Мулаянов күп еллар 52-34 йортында яши. Күп катлы йортка җылылыкны сентябрь аенда бирделәр. Әмма бөтен фатирларга да җылылык бер үк вакытта килмәде дип сөйли Ират. Әйтүенчә, 18-нче подъездның кайбер фатирларындагы турбалар октябрьдә гына җылыта башлаган. Әмма торак коммуналь хезмәтләр өчен квитанцияларда бу хакта искәртергә онытканнар күрәсең, ди шәһәрдәшебез. Шуның өчен мин перерасчетка заявление яздым, обещали перерасчет эшләргә. И квартплата кәгазы килде, перерасчет графасы юк. Җылылык булмау турында Ират йортка хезмәт күрсәтүче оешмага хәбәр иткән. Техник карау акты төзелгән, аның нигезендә җылылык бирүче кран ябылганы ачыклана. Әмма торакчылар анда керә алмый, шуңа күрә проблеманы тиз генә хәл ителми кала. Ни өчен йортка яшәүчеләр бер айга якын салкын фатирда утырганнар, Автозаводский идарә итү компаниясендә безнең төшерү төркеменә аңлата алмадылар. Кабаттан исәпләүләрне башкарачакбыз, ләкин бу айда түгел дип ышандырдылар. Человек сдал акт 27 октября. Сегодня у нас 8 ноября. За 10 дней расчетный центр перерасчет не делает. Объективную цифру он увидит в следующем корешке. В следующей квитанции за оплату квартплаты. Это связано с тем, что в течение месяца только происходит вот эта вся процедура перерасчета. Шунысын билгеләп үтү кирәк. Әгәр дә халык исәп-хисап суммалары белән килешми һәм исәпләү җиһазлары күрсәткечләрен дөрестлегенә инанырга тели икән, идарә итү компаниясына гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу очракта аларга мәгълүматлар биреләчәк дип ышандырдылар безне Автозаводский идарә итү компаниясе белгечләре. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. М7 трассасындагы юл транспорт һәлакәте Татар КВН лигасына нигез салучының гомерен өзде. Хатын-кыз утырган җиңел машина КАМАЗга килеп бәрелә. Автомобильдә булган тагын 4 кешенең хәле авыр. Тулырак алдагы сюжетта. Шимбә төнендә Татар КВН лигасы администрациясе Казанда оештырылган ярым-финал уеныннан Чаллыга кайта. Беренче мәгълүматларга караганда машинада 5 кеше булган. Мәскәү-Уфа трассасының 924 чакрымында Volkswagen алда баручы КАМАЗга килеп бәрелә һәм машина яна башлый. Водитель автомобиля Volkswagen 1986 года рождения, двигаясь со стороны города Москвы в сторону города Уфы, по предварительным данным не выбрал безопасную дистанцию и совершил столкновение со следующим впереди автомобилем КАМАЗ. В результате дорожно-транспортного происшествия пассажир автомобиля Volkswagen 1959 года рождения от полученных травм скончалась на месте происшествия. Урында хәлак булган ханым Татар КВН лигасына нигез салучы Фәридә Тыштабанова. Хатын-кыз жюриның мактаулы әгъзасы күп еллар Татар лигасын җитәкләп килде. КВНда катнашучылар республиканың шаяннар һәм тапкырлар клубы өчен бу зур югалту дип белдерде. Гел елмай бирә, гел мин гел кочаклый күрешкәндә. Постоянно. Ул КВНга килгәч, КВН ничек ачылып китте? Ул үсеп китте. Биеккә дә үсеп китте, киңлеккә дә үсеп китте. Бик молодец ул. Аварияда лига редакторы Ильяс Хасанов һәм тауыш режиссеры Руслан Тюпа сәламәтлекләренә дә җитди зыян салынды. Беренчесе аңына килми, аның хәле хәзер авыр дип бәяләнә. Иратларны ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә озаттылар. Тагын бер пассажирга тиешле медицина ярдәме күрсәтелә. Хастаханәгә яту таләп ителми. Volkswagen машинасының руле артында КВНны алып баручы Руслан Харисов була. Аның сәламәтлегенә җитди зыян килмәгән дип хәбәр ителә. Мы занимаемся стабилизацией состояния. На данный момент у нас один пациент будет переводиться в нейрохирургическое отделение. Он уже стабилен соматически, неврологически. Еще предстоит его стабилизировать. Другой пациент крайне тяжелый. Мы ждем консультантов.
Консультация ярдәмен республика клиник хастаханәсе табиблары күрсәтәчәк. Ильяс Хасановны Казанга күчерүләре дә ихтимал. Әлегә фаҗиганың детальләре ачыклана. Видеорегистраторлары булган шаһитларны эзләү дәвам итә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Үз мәшгульләр булып, 6 мең ярымнан күбрәк шәһәрдәшебез теркәлгән. 2019 елның 1 гыйнварыннан үз мәшгуль гражданнар өчен кертелгән махсус салым режимы Мәскәүдә, Татарстанда, Мәскәү һәм Калуга өлкәләрендә гамәлгә ашырыла. Шулда эшмәкәрлек серләрне өйрәнергә теләүчеләр өчен төрле укыту проектлары эшли, эшмәкәрлек фабрикасы, сыналган бизнес һәм башкалар. Үз мәшгуль булып теркәлер өчен минем салымы мобиль кушымтасын кулланырга яки салым түләүченең шәхси кабинеты аша керергә кирәк. Үз мәшгуль шәһәрдәшләребез репетитор, чәчтараш, дизайнер, юрист, фотограф, маникюрист һәм сантехник булып хезмәт күрсәтәләр. Белгечләргә кызыксындырган сорауларны бирү, бушлай консультация алу мөмкинлеге тудырылды. Шулда хокук көне үтте. Аны шәһәрнең башкарма комитеты ярдәме белән Сәүдә сәнәгать палатасы оештырды. Шәһәрдәшләребез нинди проблемалар белән килгәне тулырак алдагы сюжетта. Хукук көне Боз сарайы бинасында оештырылды. Биредә көн дәвамында юридик оешмалар, адвокатлар коллегияләре вәкилләре эшләде. Чарада 600-гә якын кеше катнашты. Хукук көне Чаллыда беренче мәртәбә узды. Оештыручылар әйтүенчә, шәһәрдәшләргә хукукларын ничек якларга икәнлеге турында гади телдә аңлата алучы белгечләрне чакырырга тырышканнар. Бу көнгә безнең 15 юридический компания, адвокация коллегалар килделәр. Алар безнең халыкка, эшмәкәрләргә бушлай рәвештә юридический консультациялар бирәләр. Иң күп мөрәҗәгатьләр гаилә һәм торак мәсьәләләре, мирас хукукы, шулай ук мөлкәт бүлешү белән бәйле иде. Это организовано с той целью, чтобы люди могли иметь доступ к получению определенных консультаций, да, поскольку это централизованное место, нет такой разбросанности, и если мы сейчас здесь консультируем граждан, то они приходят именно с теми вопросами, которые сейчас как раз волнуют. Я получила ответ на свой вопрос и буду сейчас действовать так, как мне посоветовали. У нас вопрос возник по поводу ДТП. Мы узнали в рекламе, что будет вот такая достаточно хорошая акция. Мы очень довольны. Вот нас очень хорошо пока сейчас консультируют. Хукук көне кысаларында Чаллы халкы арасында сораштыру үткәрелде. Анализ күрсәткәнчә, катнашучыларның 98% белгечләр консультацияләреннән канәгать калган. Оештыручылар хукук көн даими елга 2 тапкыр уздырырга планлаштыралар. Киләсе очрашу 2020 елның язында узарга тиеш. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә эшкәртү соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шубный базар из Пятигорска. Норка, мутон, дубленки. Огромный выбор новых моделей от 15 тысяч рублей. С 12 по 17 ноября ДК КамАЗ. Скидка минус 40% в империи сумок на все. Только 16 ноября. ТЦ Омега, Палитра, Алтынай. В империи на все 40. Шоу «Симфонические рок-хиты». «Властелин тьмы» в исполнении Конкорд Оркестра. 13 ноября. КЗ Сары Садыковой.